Илебез гүзәл, илебез өчен сезнең заман кошлар кебек очып, кош канатка менгән, җыр канатлары минем күңелдә. Җырлыйк, дуслар, бергә, җырлыйк, дуслар, мин матур җырларны сайлап Ярарга без аның үзебезнә күтәрә алмыйбыз. Әлеге дә баягы Менә бит яныгызда кеше утыра. Юк, юк, әлеге дә баягы аның шул җомга буенча Махмутов Ирек Абдрахманович килергә тиеш иде. Озанга чакырту сәбәпле алар килә алмадылар бүген. Без ул вопросны беләбез, өчен без аны һаман юзабыз. Һаман юзабыз. Программага кереп керешләр Анда булган. безнең ничә расстояние? Җитәкче дә язып Анда 1 километрга чакын. Анда щебенка бармы? Юк, юк, анда асфальт. Асфальт. 91 елда салынган асфальт анда. Ул хәзер ватылып бара инде. Бүген безнең или Ирек Абдрахманович, или Ахмед килергә тиеш. Ие. Мин махсус аларны специалистларны чакырган идем. Менә шушы вопрослар буенча. Ну, планнар үзгәрде аларның. Шуңа күрә без менә кемнәргә адреслы җавап бирә кирәк, менә Язып вопрослар бирәбез. язып кемнәр монда язмаган, кем вопрос Сорыгызга да. Бу Волга аркылы чыгып йөри торган менә хәзер боз, боздан чыгабыз бит инде. Җәй көне паромнан чыгабыз. Безнең авыл районында авыл кешеләре өчен булса ул кемнәргә бирелә? Аның ише элек теге вакытта пропусклар бар иде, боздан чыгып йөрергә. Хәзерге вакытта бармы ул, юкмы ул? Булса аны авылның кешеләренә оештырып булмыймы шуны кемнәргә дә булса? Минем әйтәсем килә, авыл советы работникларына, например, культура работникларына хәзрәтләр бар, алар күбәү түгел, алар күбәү түгел. Аның өчен мәсьәлә бармы ул хәзерге вакытта, юкмы?